чыгыш жасау вообще кыялларга да даже мөмкин түгел иде безнең вакытларда. Хәзер Аллага шөкер менә нинди мөмкинлекләр ошолай яшәргә, чыгыш ясарга, үзләрен күрсәтергә, бу бик зур әйбер дип килә. Менә татар легендаларына түгел, анда безнең Казакстаннан, Кытайдан, катнашучылар Украинадан, безнең исемлегеләрне әйтәсем килә, катнашучылар шактый. Быелгы татар конкурсы танытты, Кытайдан килгән бер егет белән таныштырды. Ул Кытай телен белән, Кытай татарлары телен белән, шулай ук инглиз телен белән. Һәм шулай ук менә шушы Казанга килгәч кенә безнең татар телен өйрәнде. Әле русча ул теге «До свидания» белән «Здравствуйте» башка башка сөйләшә белми урысча. Шуңа күрә миңа калганда ул бик талантлы егет һәм киләчәктә ул безнең халкыбыз өчен хезмәт итәрлек һәм хезмәт итәрлек бик өметле егетләребезнең берсе. Каршы алыгыз Кытай татары егете Базарбай Бикҗантай. Ассаламу алейкум. Сәлам.